Язмышлар, алар шундый төрле. Һәр кемнең үз юлы, үз тормышы, үз уйлары. Кемгәдер бәхетле язмышлар язылган, кемгәдер абынулар, югалтулар. Нәтиҗәләр ясарга син әле яшь диярсез. Дигез, диючеләргә хәзер карам. Мин югалтуларның нәрсә икәнен беләм, ачысын тойдым. Башта бер туган, яраткан апамны югалту. Аннан соң бер туган абый яшьли мәңгелеккә китеп барды. Миңа яшәү көче бирүче ике әйбер калды. Гаилә һәм иҗат. Иҗат һәм гаилә. Еллар буе төзелгән ныклы гаиләм ныклы булып чыкмады. Фикерләр чуалды. Күз аллары караңгыланды. Иҗат тоныкланды. Бөтен булган бәхет каядыр эреп юкка чыкты да бетте. Ут сүнде. Күңелдәге караңгылык мине упкынга тартты. Ләкин мин җылылык һәм көч тойдым. Ул көч мине упкыннан тартып чыгарды. Ул көч тормышымны үзгәртте. Ул көч сез. Мин сезнең өчен иҗат итәм. Мин бүген сезнең өчен җырлыйм. Мин яңа Эльмира Нәгыймова.